Assalamu alaikum, muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avul andagi yashayish ham agrar tarmoqda bargan o'zgarishlarni yoqtiruvchi tugan yer topshiruvini qaraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Og'ishlardagi tuslardan allani shaylanmasa-da, tabiatda ko'z isi sezila boshladi. Birinchidan sentyabr oyi kiruv bilan kunlar suvutib jibardi. Ko'pdan kutgan yomg'irlari da o'rni bilangina yog'ib o'tdi bug'ay. Oydan ortiq dim asari ko'rmagan tufraqqa tushdi-da, yo'qqada chiqdi yomg'ir tomchilari. Endi barangilarini olib bitirganlar yerning qotillig'iga optirag'andir. Buraznaga kurak kirmay deb zorlanuvchilar ko'p bo'ldi. Ikkinchi hikmatni so'ngroq qolib o'tirtuvchilar oshiqmayali ularga. Yomg'irlari bo'lsa, biroz irilanib ketmasmi deylar. Otni oxirina kunlar biroz jilatirdi sinoptiklar. Demak, betga sirishgan paravozlarni sipira-sipira barangi shuplisilar oldi hali. Bugungi chiqarilishda 5 million 200 ming tonna ekmek ambarlarda kombaynlar so'nggi gektarlarni o'rayib. Yoshlarni niravishli agrar tarmoqqa jalb etarga javobni vatan xo'jaligi qirlaridan izladik. Yashachalar o'nganmi, bog'chachilar hunariy bayramlarini belgilab o'tdi. Xususiy bergami alla sortini olishtirirgami, barangi o'ng'ishi sirlarini Firdavs Hasanov ochar. Bugungi topshiriqning top temalari ana shular. Respublikada Uraq tamamlanу алдында барлық майданларның 97%-ында игеннәр җыеп алынган. Уртача оңыш гектарыннан 36,8 центнер дип хәбәр итә Аграр министрлыкның матбугат үзәге. Җыелган ашлык күләме 5 миллион 200 мең тонна тәшкил итә. Инде урып җыюны төгәлләгән районнар саны да 10-нан артты. Шул ук вакытта мәйданнары күп булмаса да артта калучылар бар. Булар Баулы, Камытамагы, Менделеевский, Ширмешан районнары. Август кыры һәм иссе булды дип зарландык. Әле алай ук кыздырмаса, сабан бодайлары тиз генә өлгермәс һәм урак сентябрь ахырына кадәр сузылыр иде. Хәзер бөтен көчне көзгә туфрак эшкәртүгә юнәлтергә кирәк. Чөнки бу эштә киләсе ел уңышына нигез салу дигән сүз. Бу хакта аграр министр Марат Җаббаров Мамадыш районы фермерлары һәм хуҗалык җитәкчеләре белән очрашуда искәртте. Анда яңгыраган бүтән фикерләрне киләсе видеоязмада ишетерсез. Җирле җитәкчеләр аграр министр белән очрашуда үзләрен борчыган мәсьәләләрне әйтеп калырга ашыга. Бүген Мамадыш районында да урып җыю ахырына якынлашкан. Алар быелгы муллыкны рекордлы уңыш дип бәяли. 145 мең тонна белән быел бетергә тиеш барлыгы. Инде 1 гектардан 41,7 белән барабыз бүген көндә. Барлыгы 5-6% калып бара. Менә шушы көннәрдә безнең уңышлыгына без шу воркларны бетеребез дип инде ышанабыз. Шул вакытта инде быел яңгырларда вакытында булды, җилләрдә вакытында исте дигән шикелле. Менә бу исселекнең дә бер яктан булышты. Әгәр дә инде булмаса әле җитешмәйде. Әмма бөртекне сату бәяләре канәгатьләндерми аграрчыларны. Марат Җаббаров җыелган ашлыкка федераль казнадан субсидия бүленәчәген хәбәр итте. Моның өчен һәркем кирәкле документларны тиешенчә тутырып тапшырырга бурычлы. Алдагы очрашуда авыл җирлеге башлыклары тавык чебеш үстерүчеләргә бирелә торган ярдәмне кабат торгызып булмасмы дип сораган булган. По птице вы просили для населения поддержать возмещение на приобретение. Эти вещи на следующий год финансирование, оно уже в этом году у нас мы все проработали, заложили. Быел Мамадыш районында 2 елга җитәрлек итеп терлек азыгы да әзерләп куйганнар. Аңа бирелә торган субсидия исемлегенә азык шүпрәсенең кермәве борчый фермерларны. Бүтән беркегә кормовой дрожжи кермә. Сүзеннән аңлашыла кормовой дрожжи, ул кормовой дрожжи. Финансирование кермәгән. Закупка кормов тегенгә. Монысына да рәсми хат әзерләргә кушты Марат Азатулы. Шәхси хуҗалыкларында кеше ферма төзергә 60 кеше теләк белдергән Мамадышта. Әмма районга бирелгән лимит барысына да җитми шул. Юк дип утырсагыз, ничего не получится. Есть, задайте вопрос, мы с своей стороны проработаем. Соңгы вакытта пай җирләрен рәсмиләштереп, анда икмәк үстерүче шәхси хуҗалыклар саны да арта. Аларның уңышын да исәпкә алсалар, республикада җыелган бөртек саны тагын да артыр иде диләр Мамадышта. Менә безнең 5000 гектар, шушы безнең пай җирләрендә алган уңыш без аны күрсәтә алмыйбыз. Аны менә 5000 гектар 25 тәңгә алса да, уже битендә бар 12-13 мең тонна дигән сүз. Республика буенча күп уңыш булыр иде. Шуңа күрә менә моны хөкүмәт тарафыннан бу җитешсезлекләрне эшләп бетергә кирәк дип уйлыйм. Мамадыш районында терлек саны да узган елга карата 3000 башка арткан. Шуның 900 савым сыерлары. Ратния места җәмгыятенең терлек симертү мәйданчыгында карап чыкты кунаклар. Бу мәйданчык 11200 баш терлеккә исәпләнгән. Бүген монда 6500 баш үгез тупланган. Аларга нибары 10 терлекче һәм 2 механизатор хезмәт күрсәтә. К нам приходят в возрасте 6 месяцев.
И уже 6-18 у нас здесь. Монда 6 айлык бузауларны кабул итәбез. 14 айга кадәр алар бирдә үсә. Үсешләре яхшы. Кышында салкыннан курыкмыйлар. Ашарларына мул булганлыктан гел хәрәкәттәләр. Утарларына күп саламда ташып куябыз. 13-14 айда 4 сетнер ярым, 5 сетнер авырлык җыя бузаулар. Аннан соң җитешкәннәрен үзебезнең ит эшкәртү цехына озатабыз. Бу маллар 13-14 айда тиешле авырлыкны җыя. Инвестор Рифат Мотыйгуллинның сөтчелектә яңалык кертүен кем генә килеп өйрәнмәде. Терлек симертү юнәлешендә эш алып баручыларга да яңалыклар җитәрлек бирде. Бүген авыл хуҗалыгында иң еш ишетелгән моңзарларның берсе эшчеләргә кытлык. Механизаторлар, сыер савучылар таба алмаган хуҗалыкларда аз түгел. Яхшы белгечне авылда тотып калу авырлаша бара. Яшерен батырын түгел, элегрәк яшьләрне авылда төпләндерү өчен йортлар салып бирергә кирәк диләр иде. Кемдер кызыксындыру чараларын арттырырга кирәк дип тә киңәш итте. Ә кадрларга кытлык кимемәде. Ул әле дә дәвам итә. Шушы урында бер мисал китерүдә җитә торгандыр. Арча районының ватан хуҗалыгында бүген каягына барсаң да, яшь өметле егетләрнең тырышып эшләвенә аптырыйсың. Чәчүендә чәчәләр, синажында сала комбайнына да утырып эшли. Иң мөһиме, берсе дә читтән килүчеләр түгел. Шушы җирлектә туып үскән егетләр. Хуҗалык үзе стипендиат итеп Саба аграр көллиятенә җибәреп укыта үзләрен. Ватан хуҗалыгын озак еллар Мансур абый Әхмәтов җитәкләде. Хәзер аның эшен улы Илнар дәвам итә. Икенче улы Илшат та шушында. Бүген яшьләрне ничек итеп авылда төпләндерергә дигән сорауга җавапны Әхмәтовларның үзләреннән ишеттербез. Яңгырлар юк, туфрак яхшы ук тыгызланган. Җир эшкәртү агрегатының тәлинкәләре тиз туза. Алыштырып торабыз ди механизатор Мурат Фахретдинов. Тузан күтәрелә, әлегә яңгырлар яуганы күренми, шуңа җир катырак эшкәртелә. Менә беренче катны эшкәртеп бетергәч, икенче катка күчәм аркылыга. Җир йомшаграк булсын өчен икенче катында җиргә дисклар тирәнрәк керә. Бу куәтле тракторда Мурат әтисе белән бергә эшли. Җәйге чорда 2 смена эшләмәсәң, тиешле эшләрне вакытында башкарып өлгерә торган түгел. Кышын Саба аграр көллиятендә белем алса, җәйләре кырда үтә аның. Анда без шушы менә сельскохозяйственная техника авыл хуҗалыгы буенча укыйбыз. Практика вакытларында шушы авылга кайтабыз. Менә безнең яклар ватан аграр фирмасына. Һәм менә әти белән шушы тракторда эшләгән идем җәй көннәре. Практика шушында Мансур абый чакыртты безне. Менә хәзер синаж таптауда, җир эшләрендә бик актив катнашам. Ватан хуҗалыгында Мурат кебек яшьләр шактый. Аларның һәр кайсына техниканы ышанып тапшырганнар. Егетләр үзләре дә күрсәтелгән ышанычны акларга тырышалар. Раниф Нәҗмиев та кечкенәдән әтисе янында үскән егет. Бүген малларга туратылган яшел азык ташый. Инде мин кичкенәдән әти минем шушы КамАЗда эшләп йөрде. Хәзер мин дә шул юл буенча киттем. Мин 2019 елда Саба аграр көллиятенә укырга кирдем. Хәзерге вакытта практикада. Хуҗалык синаж салуны тәмамлаган инде. Хәзер туфрак эшкәртү белән бер рәттән арыш чәчәләр. Корылык булу сәбәпле бераз сабыр иткәннәр. Инде узган елны искә алып, ныклап тотынганнар эшкә. Былтыр чәчелгәннәре дә быел 45-50 сетнер уңыш биргән. Икенчедән арыш чәчеләсе җир тулысынча утырып бетәргә тиеш диләр. Бу кырна пришесеннеге соловики, монда в основном 80% вики, а инде 20% гына солы, ул тотып тору өчен генә викине. Шуңа күрә бу басу киләчәктә тоже ышанабыз инде зур уңыш бирер дип. Бөтен куйган таләпләрне үтә бетерсәң, язга инде ныклы ышаныч белән килеп керәсең. Үсемлек что синең мотор гына кышлый, һәм мотор гына яз көне җиткәч шатымнар җибәрә, үсеп китәсең. Шуңа күрә без технологиягә бик нык игътибар бирәбез инде. 40 еллык тәҗрибәсе булган Рәис абый туфрак эшкәртү, чәчү серләрен яшьләргә дә сеңдерә. Шуңа да Фәнзил Хаҗи Әхмәтов бу эшләрне мөстәкыйль рәвештә башкарырга алынган да инде. Туфраклар корыла, яңгырлар булмады бит инде җәй көне. Туфрак каткан, ситенрәк инде, тузан күп. Бер яңгырлар яуса рәтләнеп китәргә. Шуның аркасында алдан да безнең арттан да каток керә. Чәчү артыннан чәчәбез, арыш чәчәбез 3-4 сантиметрдан 240 килодан керә. 500 гектар майданда арыш чәчелде инде. Тагын 200 гектар майдан тирәсе калды. Чәчәсез җирләр. Егетләргә көндәлек 60 гектар мәйданда чәчү нормасы куелган. Алар бу санны 100гә дә тутыра. Ни дисәң дә яшьләрнең энергиясе ташып тора шул. Бергә укыйбыз, бергә торабыз, бергә эшлибез инде. Шом Фәнзил помощник булабыз. Тракторны карап торабыз, рәтлибез, нитәбез. Бу иномарка уңайсызлык түгелме? Илетегендә өйрәтәләрме иномаркага? Өйрәтәләр, анда да уңайлы бик әйбәт тракторлар.
Бүген алар аграр күллиятның соңгы курсында белем ала. Ә киләсе елга тәҗрибә туплаган хуҗалыкларына кире кайтырлармы соң? Әбәт ашаталар, көнгә 2 тапкыр ашаталар. Бик тәмле жылы аш, жылы боткалар килеп тора. Чәй бар, ипие, суы. Әйбәт. Окырга китәс килмиме? Окырга китәс килмә. Ничә ел калдысың? Бу соңгы ел инде минем. 4нче курста. Киләчәктә монда кайтырганмы? Киләчәктә монда кайтырга исәп бар инде. Шу авыл җирләренә каларга. Алабыз. Хәер, мин әңгәмә корган егетләрнең барысы да шул фикердә. Бүген комбайнны иярләүче Ифрат Шәйхиев та 4нче сыйныфтан шушы хуҗалыкта көтә башлаган егет. Уракта катнашуында горурлану хисләре дә сизелеп тора анда. Төрле вакыт байны, ватылган вакытта бар, әтлибез дә рәтләп торабыз, һәр вакыт. Запас частьләренә кайтып биреп торалар. Бирәләр. Шөкер, көндә үк кайталар. Әйбәт. Аштырабыз көндә үк. Хезмәт юлын яңа башлаучы егетләр өчен үрнәк алырдай, ярдәм итәрдәй тәҗрибәле механизаторлар да янәшәдә генә. Илфир Сабиров без килгәндә 18 мең сетнер ашлык суктырган иде инде. Ул да баштарак безне алыштырырга кеше дә калмый инде дип борчылган булган. Менә үземдән итмим, белмим, но соңгы елларны яшьләр күренә башлады менә. Молодцы аларга, эштәсеннәр, менә инде нитеп йөридер, бездән соң кемнәр калыр икән дип яшь алмаш килә. Шлигенә күрсеннәр шуны. Бүген яшьләрне ничек итеп авыл хуҗалыгына тартырга дип баш ватучылар бихисап. Аның сәбәбе бик гади икән бит югыйсә. Яшьләрнең кайтуы шул хезмәт хакыннан торар дип уйлыйм инде. Төп фактор шул. Аннан соң инде үзләренең барбы монда торырга җир урыннары булу инде мөһим фактор дип саныйм инде мин. Аннан соң менә без яшьләрдә шундый политика барабыз, 20% өстәп түләргә тырышабыз инде. Бүген көндә 10га якын җегетебез стипендиат 2 колледжда Саба белән үрнәктә түләп торабыз. Шундый политикалар инде. Ватан агро фирмасы 2670 гектарда бөртеклеләр икән. Бүген урып җыю эшләренең соңгы гектарларын урый комбайннар. Бүген зернасмес бик яхшы. Былтыр пишән булган иде бу урында. Пишән арты бик әйбәт башлар. Бу фуражга инде. Бу фуражга инде үзебезгә дип торабыз. Бөртегендә бире, премиальный да бар, бузагында бире, ел сайын бузау бирәләр. Бөртеге шул 1 тонна сыктырганга 4 килограмм исәбеннән фураж тапшыралар инде. Быел бөртеккә бәя түбән дидек. Хуҗалыкта кассага акча кертә торган культураларны да күпләп игәләр. Шәшү әйләнеше шулай киләнгән. Вика белән күптән эшлибез. Менә быелгы бәяләр 20 сум артык дип сөйләшәләр. Башка елны күбрәк тә буладыр инде. Борчак белән ни белән эшләнгәнгә караганда Виканы уңайрак дип таптык инде. Экономик яктан. Зерновой средний валовка дип әйтәйин 45 чыгып бара, 100дән артык общий валовка җыйдык инде. Тонна инде. Договор буенча шәһәргә тиешле ашлыкларны дип атырга чыгардык инде. Күбрәк үзебездә урыннарны бушатып, үзебездә сакларга тырыштык. Үзебездә саларга, бердә алмаса бәясе булмаса инде, киләчәктә сөт аркылы хәвән ашатып, әйләндереп алырга дигән план. Әле Аллаһка шөкер сөт бәяләре әйбәт. Хуҗалыкта 2000 баш мөгезле эретерлек асрала. 700 сыердан көндә 13 тонна сөт саталар. Авыл халкы да малны күпләп асрый. Терлек азыгын юнәтер урын булуның ачык мисалы инде бу. Ватан агро фирмасы белән тыгыз элемтәдә торабыз инде без. Менә авылларыбызны төзекләндерүдә күмәк хуҗалык җитәкчесе белән бергәләп сөйләшеп, техника ягыннан да бөтен нинди мәсьәләләр була, бөтен эштә дә ярдәм итәләр. Аллаһка шөкер. 620дән артык сыер бар менә. Кайсы бер авылларда хайван саннары кими, бездә киресенчә арта гына. Әнә шулай, Мансур абый Әхмәтов җайга салган эшне бүген уллары лаеклы дәвам итә. Быел 70 яшын тутырган Мансур Әхмәтов аларның эшен даими күзәтеп, төпле киңәшләрен биреп тора. Ир-ат өчен бәхетнең үзе шушыдыр мөгаен. 5 ел içinde 3 миллиард 250 миллион сум. Булар барысы да республиканың бакчачылык şirketләрен яхшыртуга тотылган акчалар. Юлларны төзекләндерү, су торбаларын алыштыру, электр шелтәрләрен яңарту, шөп җыю урыннарын уңайлы итү һәм башкалар. Узган шимбәдә Татарстан бакчачылары үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Дөресрәге, бәйрәм уңаеннан үзләре үстергән яшелчә, җиләк-җимешләрне сатып алучыларга тәкъдим иттеләр. Шунда ук оста бакчачылар тәҗрибәдә уртаклашты. Быелгы уңыш ничегрәк, сезонны нинди кайф белән тәмамлыйлар? Буларның барысында Гүзәл Хөсәйнова белешеп кайтты. $968 грамм. Мен аны менә күптән түгел килода 100 грамм саттым. Бу шундый сорт, быйчы лоб дип атала.
Илгизәр Хасиятуллин помидорныкын гына түгел, күпчелек башка культураларның да орлыгын үзе әзерли. Бу эшнең рәтен белә. Гомер буе агроном булып эшләгән бит ул. Хәтта атказанган агроном исеме дә биргәннәр Илгизәр абыйга. Мин менә 67 яшь тулгач пенсияга чыктым. Менә 4 ел инде. Менә 4 ел агроном булгач нәрсә белән шөгыльләнә кирәк инде. Анара халык бик шөгыльләнмәде. Менә хәзер шул бакчачылык белән шөгыльләнәм инде. 14 соты җирендә ниләр генә үстерми агроном. Безнең якларда үсә торган бар нәрсә дә баралар арасында. Ел саен диярлек яңа үсемлекләр белән баетып тора бакчасын. Менә элек үстермидек. Брокколи дигән кәбестә үстерә башладым. Ни светлой капуста, тисле кәбестә үстерә башлады. Мондый бакчачылык белән мавыккан кешеләр сентябрь башында үткәрелә торган бакчачылар көнендә бик күп җыелган иде. Шулай булмый ни. Татарстанда 1383 бакчачылар берләшмәсе бар. Анда 380 мең кеше теркәлгән. 17 елдан бирле безнең бу бакчачылар программасы президент кушуы буенча бара. Ел сайын безнең 550 миллион акча каралган. Ул юллар салырга, утларны, подстанцияларны, сетьварны ремонтларга, сулар эшләре, мусор контейнерлар эшләренә хәтле бүген финансирование безнең бар. Менә ел сайын ул безнең акча каралган. 17 елдан бирле киләсе елга да безнең ул акча планлаштырылган. Бүген бакчачыларның яшәгән җирләре ул теге обычный, стандартный авыл халкы яшәгән населенный пунктларга бүген охшаш. Татарстан районнарының бакчачылар җәмгыятьләре бәйрәмгә үзләре үстергән яшелчә, җиләк җимешләрнең иң тәмле, иң зурларын алып килгәннәр. Бу ел шуннан да үзенчәлекле булды. Ну, аңа карамастан барлык яшелчәләрдә уңды дип әйтә алам мин безнең төбәктә менә. Бигрәк тә суган булды безнең 480 граммы, бу ел уже 650 грамм булды. X5 дигән сорт суганы. Кишерәгә туңды бу ел. Менә яш килеште, ахырсы кишергә чигендердән бик матур булды. Аннан соң авыл суган дибез инде, простой суган, ул да ире булды. Бигрәк тә суганга килеште бу ел. Бәйрәм көнне Казанның агросәнәгать паркына югары дәрәҗәле кунаклар да килеп, быелгы бакча уңышларын бәяләп китте. Ә менә яшелчәләрнең чын бәяләре ничегрәк соң быел? Бәрәңгене 22, суганны 20, кәбестәне 15 сумнан саттылар. Кышлыкка алып куям дигән кешегә менә дигән мөмкинлек. Бакчачыларның җимешләре гадәттәгечә кыйбатрак булучан алай да халык ала. Аларның үзләре тәмле, әйбәт, чиста, шуңа ала. Бәяләре арзан түгелдер. Төрлечә була. Алар белән сатулашып була. Агросәнәгать паркына кадәр җәяүле кешегә килеп җитүе генә авыр. Базарга кадәр автобуслар җибәрсәләр яхшы булыр иде диелкәннәр. Сату өчен уңайлыклар тудырылган. Өстәлләре бар, өсте каплаулы. Урыннары кысан. Менә уйлап карагыз, менә бер урын, менә монда. Менә шушы монда ул 1 метрда юк инде. Урыннар кысан, межне. Бу ну аның бәясе юк инде. Пенсионерларга 1 сумасы ерунда. Пенсионерларга арендага юк анда бәя. Ну кысан урын, конечно. Уңышың мул булгач, бәлки сату урыннары да җитеп бетмидер, анысы аңлашыла. Хәзер бу шимбәдән биредә авыл хуҗалыгы ярминкәләре дә башланып китәчәк. Һичшиксез анда бакчачылар өчен дә сату мөмкинлекләре тудырылачак дип ышандыра оештыручылар. Берни дә үсми. Быелгы җәйне бакчачылар шундый хәбәрләр белән каршы алды. Хәтта бәрәңгесе дә тишелми аптыратты авыл халкын. Дөрес, көннәр җылынгач үсеп китте барысы да. Июнь айындагы яңгырлар бүгенге уңышны формалаштыруга бик тә ярап куйды. Тик менә августның артык эссе һәм коры булуы икенче икмәкнең үсешен туктатты. Туфрак кирәгеннән артык кызды диде белгечләр. Әгәр җирдәге температура 25 градустан күтәрелсә, бәрәңге үсүдән туктый икән. Мондый хәлне бераз җиңеләйтү максатыннан бакчаларына су сиптерүчеләр дә булды. Әмма булай итеп, краннан килүче салкын су сиптерүнең файдасы юк. Эре хуҗалыклар бәрәңге басуларын зур буадагы су белән сугара. Кар һәм яңгыр суларыннан җыелганы бераз талыккан да була. Явым төшемне алыштырмаса да, андый чыганаклардагы су яшелчәләрнең үсешенә уңай тәэсир итә. Авыл халкының күбесе бакчаларындагы бәрәңгене алып бетерде диярлек. Уңышның ничегрәк чыкканын һәм сорт яңарту усулларын Лаеш районы Пәрәв авылында яшәүче оста бакчачы Фирдәүс апа Хәсәнова аңлатыр.
Деликатесны сіз аласыз, ул сары бәрәңге, шундый тәмле, бик тәмле, ярмалы, крахмаллы, и сакланышы да бик әйбәт аның. Аны майсыз, нисез коймасыз ашарга була. Фирдәүс апа бакчасында 9 төрле сорт бәрәңге үстерә. Кайберләре инде тикшерелгән, ышанычлы тәмле сортлар. Бер ишләрендә крахмал күп, алары бәрәңге буламыгы пешерү өчен яхшы. Икенчеләрен исә табада кыздырсаң тәмле. Кайбер сортлары әле тикшерү үтә. Ә менә бакчачының таләпләренә туры килмәгәннәре имтиханны үтә алмый, төшеп кала. Сакланышы буенча, менә әлеге сортлар бөтенсе әйбәт сакланышлы. Үткән елны утыртканым Каплинка дигән сорт. Менә ул бөтенләй базда чире бетте диярлек. Шуңа күрә аны быел теге калган өлешендә аны уже утыртмадым да. Бәрәңге игү белән күп еллар шөгыльләнә Фирдәүс апа. Бер ел икенчесен кабатламый. Димәк, икенче икмәкнең уңышы да елның ничек килүенә карап формалаша. Быел да бәрәңге өчен ел үзенчәлекле булган. Корт азаплады дип әйтергә мөмкин. Без эшкәртеп утыртканыйк. Но күрәсең нәрсә? Агыут подделка булды. Шын теге фирменный түгел. Без менә алдагы елларны бер эшкәртеп, менә бер нинди аннары соң азап күрмәдек. Бер кортта булмады. Булса да теге ашыйлар да и үлеп бетәләр. Ә быел менә без генә түгел, күп кеше эшкәртте шул препаратлар белән теге бүтән эшкәртмәс өчен дип. Но барыбер 4 тапкыр эшкәрткән кеше булды. Бәрәңгенең үсешенә килгәндә, быел аның чәчәк атуы узакка сузылган. Кайберләре һаман чәчәктә утыра әле. Ә менә үсемлек чәчәк атканда бар көчен шунда юнәлтә. Нәтиҗәдә тамырга, бәрәңгегә игътибары аз кала. Киләсе елга шундый эксперимент тагын эшләп карасым килә. Бәрәңгенең чәчәкләрен или өскә ниләрен, бутакларын сындырырга, өсләрен ие. Менә аны быел тырышкан, бәлки эшләп карармын дип, но нитмәдем. Бакчачы бәрәңгесен су сибеп үстерми, чыгышын үзегез күрәсез. Артык мактанырлык булмаса да үзебезгә җитә ди Фирдәүс апа. Иң уңышлысы галат сорты булган быел. Ә су сибеп үстергән авылдашларында икенче икмәкнең уңышы мулдан. Киләсе елга менә шушы күп чыгышлы сортларны, менә Тулеевский бар, деликатеслар, ниләрне тоже менә шулай якынрак утыртарга дип планлаштырам инде. Теге шлангы сузыр өчен нигә? Теге башына утыртып булмый бакчаның нәрсәгә. Шуңа менә аннары әзрәк су сибеп карарбыз дип. Ә Екатерина Лысова базарда сату өчен уртача зурлыктагыларын алып килгән. Хәзер кыздырып ашарга дип сатып алучылар нәкъ менә шундыйын сорый икән. Гомумән әйткәндә, Екатерина ханымның бәрәңгесе уңган быел. Аның бу культура үстерүдә үз серләре. Раньше уродилась картошка, она была хорошая. Мин утыртасы бәрәңгене 2 ай алдан җылы урынга чыгарып куям. Ул шунда борын чыгара. Утыртканда һәрбер төпкә ширемә салып су сибәм. Булай эшләгәндә ул бик тиз тишелеп чыга. Җәй дәвамында су сибүне кирәк санамыйм. Гадәттә кеше бәрәңгенең үзенә ошаган сортын озак еллар дәвамында куллана. Әмма булай эшләгәндә бәрәңгенең сыйфаты бозыла. Шуңа күрә сортны ешрак алыштыруың яхшы. Ә менә Фирдәүс апа сорт яңарту өчен үзе башкара. Иске бәрәңгене яз көне баздан чыгармыйча, базда дымлы шартларда сокларга кирәк, караңгы булырга тиеш обязательно. Карага и дымлы, җылы. Шул вакытта анда үсеп чыга менә шундый вак бәрәңгеләр, менә булар атала инде шул бәрәңгенең клоны дип. То есть ул бүтән сыйфатларын, бәрәңгенең сыйфатларын үзенә ала. Һәм менә шул белән бу сортның сыйфатларын саклап калып була. Башка суллар да бар. Тик монысын Фирдәүс апа уңайлырак күрә. Гомумән, быел бар нәрсә дә уңды. Инде булмас дигән кавын белән карбызлар да өлгереп килә әнә. Инде булганны саклап, исән-сау үзебезгә кулланырга язсын дип кенә телисе кала. Бу шимбәдән, ягъни 10 сентябрьдән республика шәһәрләрендә традицион авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Сыйфатлы ит, сөт ризыкларын, яшелчә, җиләк җимешләрне чагыштырмача арзан бәядән алырга теләсәгез, ярминкәләргә рәхим итегез. Бүгенгә сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләребез менә шулар иде. Тапшыруның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Экранда язылган WhatsApp номеры сездән хәбәрләр көтә. Туган җиребездә бәхетле мул яшик.